Хәзер әйдәгез мәсьәләләр шишеп карыйк. Бирелгән мәсьәләне шишсәк, табигатьтә конусны тагын кайда очратып булуын белербез. Квадрат формасындагы кумлыкка һәр квадрат метр мәйданга 30 кг исәбеннән 270 кг кум салгандар. Кумлык якларының озынлыгын табарга кирәк. Шишелешне тикшерик. 9 квадрат метр кумлыкның мәйданы. Мәсьәләнең шарты буенча кумлык квадрат формасында булгач, квадратның яклары 3 метрга тигез. Әмнә табигатьтә Сахара чүлендә кум тауларын конус формасында очратырга мөмкин икән. Алга таба эшебезне дәвам итәбез һәм рәхим итеп экрандагы таблицага карагыз. Тартмада ак һәм зәңгәр төстә 12 конус ята. Әгәрдә ак конуслар 4-кә күбрәк, әмма 8-дән азрак икәне билгеле булса, һәр төстән ничә конус булырга мөмкин? Җавапларны таблицада күрсәтик. Хәзер әйдәгез җавапларыбызны чагыштырыйк. Мәсьәләнең шарты буенча ак конуслар 4-кә күбрәк, әмма 8-дән азрак булуы билгеле иде. Алар барлыгы 12 дәнә. Димәк, ак конуслар 5, 6, 7 дәнә. Шулай итеп, аклар 5 булганда, зәңгәрләр 7. Әгәрдә аклар 6 дәнә булса, зәңгәрләр дә 6 булыр. Әмнә аклар 7 дәнә булган очракта, зәңгәр конуслар 5 дәнә. Барысы 12 дәнә конус. Таблицаны тутырдык. Афәрин. Хәзер укучылар, мин сезне түгәрәк өстәл артына чакырам. Түгәрәк өстәлгә зәңгәр, яшел, кызыл төсләрдән булган 3 конус куйганнар. Өстәл тирәли 6 бала утырган. Мәрьям, Варис, Динә, Кәрим, Рәйсә һәм Рәис. Рәсемдә А, Б, В хәрефләре белән күрсәтелгән конусларны шул тәртиптә кайсы бала күрер икән? Үз-үзебезне тикшерик. А хәрефе белән күрсәтелгән конусларны бирелгән тәртиптә Рәис күрә. Б хәрефе белән күрсәтелгән конусларны бирелгән тәртиптә Варис күрә. В хәрефе белән күрсәтелгән конусларны бирелгән тәртиптә Мәрьям күрәчәк. Шулай итеп, бүгенге дәресебездә сез конус турында күп сорауларга җаваплар тапкансыз, күп белемнәр туплагансыз дип уйлыйм. Язучы педагог Ян Каменский да, әгәрдә көнеңне яисә сәгатеңне бер ни эшләми үткәрәсең икән, белемеңне арттыруга бер нинди дә өлеш кертмисең икән, көнең бушка үткән дияргә мөмкин дип язып калдырган бит. Көннәрегез файдалы үтсен, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.